Танылган журналист һәм педагог. Озак еллар Казан университетында журналистика белеме бирүне җитәкләгән Флорид Имамәхмәт улы Әгъзәмовка бүген төгәл 80 яшь тулган булыр иде. Тот, кто работал с ним в редакции газеты «Социалистик Татарстан», кто работал с ним в Казанском государственном университете, и его ученики, те, кто считают его своим наставником, своим учителем, конечно, с огромной благодарностью вспоминают о Флориде Ахмедовиче. Союз журналистов вышел с инициативой об установлении мемориальной доски на доме, где жил Флорид Ахмедович Агзамов, на улице Чистопольской. Мен инде турыдан-тураның укучысы булмагач әйтә алмыйм, мин аның шәкертләренә карап, аңа бәя бирәләм. Аның шәкертләр арасында дәүләт эшлеклеләре, депутатлар, министрлар, мөхәррирләр, башка һөнәрләр бар. Димәк, ул әйбәт укытучы булган, әйбәт устаз булган, әйбәт журналист булган. Флорид ага эшләгән чорларда, матбугатта эшләгән чорларда, журналистикада эшләгән чорларда безнең газета журналларын тиражлары 100 меңнәр белән исәпләнә иде. Һәм инде менә бу үзгәрешне күреп бәлки гаҗәпкә калыр иде. Ләкин бит инде нишлисең, замана үзгәрә, технологиялар үзгәрә, интернет челтәре килеп керүе, глобаллашу барыбер дә инде тискәри гынты ясамыйча калмады безнең мәгълүмат чаралары өлкәсенә. Ләкин шулай да мин уйлыйм, менә бу Флорид Ахмедович салып калдырган гуманистик традициялар, алар бигрәк тә безнең милли матбугатта барыбер дә дәвам итә. Һәр вакытта заман белән бергә барабыз дип үзебезчә аңлыйбыз. Без бит инде хәзер яшебездә бар, тормышта нәрсә булган беләбез. Колхозларны заманында бүлделәр, куштылар, аердылар, үзгәрттеләр. Бүген яңадан икенче формаларны тапмакчы булалар. Форманы табырга була җәмәгать. Мин шулай дип уйлыйм үзем. Ләкин менә шушы формаларны эзләгәндә без эчтәлекне югалтмасак иде. Журналистиканың нәрсә икәнлеген, аның нәрсә белән шөгыльләнергә тиешлеген икәнлеген. Фатак кеше турында кайгырту онытмасак. Журналистика бит ул кемгә булса хезмәт итер өчен түгел, кемне дә булса да акылга утыртыр өчен дә түгел. Ул яшәүнең мәгънәсен төшендереп баручы кешегә. Журналистика әрсезләнде дип әйтүем тик торган түгел, әрсезләнде, саргайды, кем тизрәк өлгерә, кем тизрәк кем битенә төкереп өлгерә. Бу кешечә түгел.